Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 12 май иртәсендә туры эфирда тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 12 май халыкара шәфкать туташлары көне буларак билгеләп үтелә. Бу көнне нәкъ менә шәфкать туташларының эшен беренчеләрдән булып оештыручы Флоренс Найтингейлның туган көне. Ул 1853-1856 елларда барган Кырым сугышы вакытында солдатларга ярдәм итә. Россиядә беренче тапкыр шәфкать туташларының эше Петр I заманында оештырыла. Ул вакытта алар башлыча хәрбиләргә ярдәм күрсәтү эшен башкаралар. Әмма бөек полководчы вафат булганнан соң шәфкать туташларының эше туктала. Бары 19 гасырда гына аңа кабат ихтыяҗ туа башлый. Бүген исә медицина учреждениеларында әлеге кешеләрдән башка эшчәнлекне күз алдына да китерү авыр. Şəfqət tutaşıday, qoyaş sıypaq uzaq, döktün xəyət nurğa kümelər. Son tügüldür bəlki, yılqayırğa bizgə, son tügüldür tutaş kim bilər. Tügelir tutaş kendiler. Ак халатлы фәрештәләр безнең халык шәфкать туташларына яратып һәм хөрмәт итеп әнә шулай эндәшә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә кунакта гомерен кешеләрнең сәламәтлеген кайгыртып яшәүгә багышлаган фельдшер Фидания ханым Абдрахманова. Фидания ханым, исәнмесез, саумысыз? Һөнәри бәйрәмегез белән сезне. Исәнмесез, рәхмәт. Гадәттә сезнең көнегез саумысыз дип авылдашларыгызның сәламәтлеген белешүдән башлана. 34 ел әнә шулай аларның сәламәтлеген кайгыртып яшисез. Медицина өлкәсенә килүгез дә очраклы булмагандыр. Әйе, шулай мин балачактан ук, яшь вакыттан ук кешеләрне яраттым. Кешеләрне ярата идем. Наверное, шуның өчен. Бу инде тип сыйфат, әйеме? Менә медицина юлын сайлаучылар, алар кешеләрне яратырга тиеш. Әйе, кешеләрне яратам, кешеләр белән сөйләшәм. Күңелгә рәхәт була. Хезмәт елыгыз ничек башланып китте?
Хезмәт юлы мәктәпне бетергәч инде бу медучилищесына укырга кереп, аны 88 елны тәмамлап, Казанга эшкә урнаштым. Казанда эшләдем, скорый помощьта эшләдем Казанда башта. Анарысын инде шул авылны яратканга күрә торгандыр инде, китергә уйладык. Ирем белән Биектау якларына инде. Менә Биектауда Инеш дигән авылда эшкә урнашып, фельдшер булып, әлгә хәтле шунда эшлим. Гаиләгездә бармы медицина юлын сайлаучылар? Бар. Ие, минем апам медицинада эшли, Алла апам. Форсаттан файдаланышын да әйтәсем килә. Минем әнием дә Шәфкать туташы һәм аның бүген һөнәри бәйрәме. Шуңа күрә дә инде мин бик яхшы беләм бу һөнәрнең никадәр җаваплы икәнен. Армый, талмый, көнне-төнне белмичә, әлбәттә инде әгәр дә авырулар бар икән, син алар янына ашыгырга тиеш. Шулай бит. Менә сезнең дә шулай бит инде авылда яшәгәчтен, кем чакыра, кемнең хәле авыр, сез инде барысына да ярдәм итәсез, ярдәм кулын сузасыз. Әйе, шулай. Төрле хәлләр булгалады инде эшләү дәверендә. Менә исемдә калганы бик инде йөрәгемә үтеп керде. Кыш көне иде бугай, бер ханым инде миңа шылтырата, миңа килегез әле, миңа авыр дип инде. Шуннан инде мин җыендым да, ул где-то ничә минуттан соң тагын шылтырата, юк, килеп җирмәгез инде, хәлем яхшырды ди. Шуннан инде мин әйтәм, туктале, бармыйча булмый, барыйм әле дип, күңелем тыныч түгел. Килдем инде, сумкаларымны күтәреп килдем дә шул, ишекне ачып керсәм инде, ул хатымга бик авыр иде, сулышы кысылып, инде хәле бетеп, инде сулыш алмый башлаган иде. Ул шуннан инде мине күргәч инде бик гаҗәпләнде, мин бит аны чакырмаганмын да булганмын дип инде. Мин анарга шул вакытта тиз генә беренче ярдәм күрсәтеп, кирәкле укуларымны эшләп, инде сулыш ала башлады, күзләре ачылып китте. Аннарысын инде ул бик шатланды, бик күп рәхмәтләр әйтте инде. Әлдә булса миңа рәхмәтләр әйтәсез, килмәгән булсам мин үлгән булыр идем дип инде менә шул инде шундый случайлар булгалады инде. Менә аларның шулай әйтүләре миңа тоже үземә шундый рәхәт, җаныма тынычлык алам, үземнең эшемне кирәк дип саныйм инде кешеләргә. Аннан шунысын әйтергә кирәк, авылда эшләгәч сез инде моны бик яхшы беләсездер. Авыл халкы бит ул шиккә җитмичә табибларга мөрәҗәгать итми. Ул инде ахыргача түзә. Менә сез дә шуның белән бик еш очрашасыздыр. Әйе. Ул яктан инде менә ковид белән бик күп кешеләр авыртты. Ковид белән авыртканда бик күп вызовлар булды инде. Иләренә барып карый торган идем. Кешеләрнең больницага барасы килми. Бездә ковид түгел, өйдә генә лечиться итик әле дип әйтәләр иде инде. Шул вакытта аларны шул аңлатып, аларга инде сөйләп, инде юк, алай ярамый, барыгыз дип инде мин аларны шулай җайлап, инде уговаривать итеп, җибәрәдер инде больницага сатадыр идем. Больницадан терелеп кайткач инде алар әле ярый син безне җибәрдең дип бик рәхмәтләр әйтәләр иде менә. Димәк инде фельдшердан да бик күп тора, яме? Анысы профилактик чараларны да күрергә кирәк бит инде вакытында ук. Профилактика чаралары инде тоже менә халык белән сөйләшәбез инде. Хәзер менә тагын яңадан бит инде куркыталар, тагын авыру килергә дип инде. Шунара күрә инде халыкны хәзер инде алдан инде һәрберсе белән сөйләшәм. Үзегезне карагыз инде, иммунитетыгызны күтәрегез инде. Таблет, витаминнар ичегез күбрәк дип инде менә фрукт, овычлар ашагыз дип инде сәламәтлеккә шулар кирәк дип шуларны аңлатам. Хәзер инде бигрәк тә яз, яшелчәләр, кычыткан ашлары ашабайым. Әйе. Бер иммунитетны карарга кирәк. Фидания ханым, менә алда бит инде безнең мәктәп укучыларының сынау алды, имтиханнар тапшыралар, әйме? Алар хәзер һөнәр сайдылар. Менә сез үзегездән чыгып аларга нәрсә киңәш итәр идегез? Аларга шуны әйтер идем, менә бу медицина табиблар эше, табиб булу бик кирәкле инде. Шунара күрә аларга да шушы һөнәр иясен сайларга дип әйтер идем. Вакытлар узса да, Шәфкать туташлары безгә һәр вакыт, һәр даим кирәк. Бик зур рәхмәт, Фидания ханым, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, сезгә инде һөнәрегездә авырулар булмасын. Менә шундый теләктән әйтик әле без, әйме, авыручылар аз булсын. Һәм инде көнегез һәр вакыт яхшы, матур, сөенечле хәбәрләрдән генә булып торсын. Рәхмәт яусын, амин, шулай булсын. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Күптән тынып калды ул сугышның хәтәр туплары. Тик сүнмичә ветеран йөрәген телеп тора әле утлары. Без Алабуга шәһәренең Бөек Ватан сугышында җиңүгә 70 еллыгына багышланган Хәтер музеенда басып торабыз.
1941 елны Алабуга шәһәре һәм районыннан 14 меңгә якын кеше сугышка китә. Шуның яртысыннан артыгы яу кырында кала. 8-е Советлар Союзы герое исеменә лайык булган. Карап торышка кичкенә кебек тоелса да, әлеге музейда 66 меңнән артык экспонат урнаштырылган. Хәтер музее бизәлешен, мәгълүматлар бирелешен, гомумән концепциясен Алабуга дәүләт тарихи архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы җитәкчесе Гөлзада Руденко төзегән. Экспонатлар өлешендә эстабарлар тарафыннан табылган сугыш кораллары, шәхси әйберләр куелса, дивардагы стендларда Алабуга шәһәре һәм халкының сугыш чорында тылдагы тормышы сурәтләнгән. Алабугалыларның шәхси әйберләре, фотосурәтләре, хатлары, алар барысы да якын. Алар артында һәркемнең дә булса язмышы тора. Гади генә экспонатны алсагыз да, мәсәлән, шулай ук Новиковның фото менә калагын күрәсез, име? Поисковиклар эзләп тапкан һәм аның туганнары тапшырды инде безгә. Бу калакны да мәсәлән. Бөек Ватан сугышта булган кешеләр үзләренең шәхси әйберләренә үзләренең исемнәрен язганнар. Менә ул калакта да Новиков Семен Карпович дип тә язылган. Әлеге музейга килүчеләр Алабугалыларның сугышчан һәм тылдагы батырлыгын чагылдырган фильмны караганнан соң аеруча тәэсирләнеп кала. Бу көнне авылдан ерак түгел генә 2 яңа самолет төшеп утырган. Аларны авыл халкының иганә акчасына төзгәннәр. Сугыш вакытында Алабуга шәһәренә эвакуацияләнгән мәгариф оешмалары, фабрикалар, аерым цехлар саны 40-тан артып китә. Әлеге фильмда ул хакта да бик тәфсилле бәян ителә. Гадәттә музейларда экспонатларга тотынырга ярамый, әмма бу музейда тотып карый торган өлеше дә бар. Мәсәлән, биредә Шпагинның пистолет-пулеметы бар, бик авыр, 1-3 кило булыр. Шулай ук әлеге өлештә солдатларның ял вакытында уйната торган патефоны да сакланган, табылган дип әйтергә мөмкин. Шулай ук аларның сумкалары һәм менә минем өстемдә дә офицер киеме. Мәктәп укучыларын бигрәк тә үз куллары белән тотып карарга мөмкин булган экспонатлар өлеше җәлеп итә. Безнең балалар, мәсәлән, Алабуга һәм районыннан музей һәм мәктәп программасы буенча алар аерым дәресләргә йөриләр. Ай сайын, мәсәлән, класс һәр ай сайын нинди дә булса тематика буенча дәресләргә килә. Безнең музейда да 3 төрле дәрес үткәрелә музей һәм мәктәп программасы буенча һәм абонемент системасы буенча инде алар 7 дәрес булганда һәм шул 7 дәреснең берсе нәкъ менә безнең Хәтер музеенда үткәрелә. Ул аерым Алабугалыларга һәм Бөек Ватан сугышының вакыйгаларына багышланып үткәрелә. Интерактив өлеше дә бар. Бөек Ватан сугышына багышланган виртуаль музей эшчәнлеге буенча да Алабуга Хәтер музее һәр даим семинарлар үткәреп килә. Иң актив корреспондент пунктларын бүләкли. Виртуаль музей кысаларында Мәскәү, Казан белгечләре белән уртак проектлар эшләнә. Аеруча Михаил Черепанов белән музей ачылганнан бирле хезмәттәшлек итәләр. Хәзерге музейларның сенсорлы киоск дип аталган заманча кушымтасы да бар. Хәтер музееның да ул төп мәгълүмат чыганакларының берсе. Анда сугыш вакытында хәбәрсез югалган, үлгән яки әсирлеккә эләккән кешеләр турында информация, мәгълүмат бар. Һәм хәзерге балалар Бөек Ватан сугышы турында, мәсәлән, без экскурсияны сөйләгәннән соң, алар тизрәк әти-әнисенә шалтыратып сораша башлыйлар. Укучылар шул рәвешчә үз нәселләреннән сугышта катнашучылар турында мәгълүмат туплый башлый. Музейның мемориал дип аталган гомумиләштерелгән мәгълүмат тупланмасыннан да файдаланалар. Ә иң мөһиме Хәтер чылбыры дәвам итә дигән сүз. Хәрби әсирләр өчен лагерь. Сенсорлы киоскта мәгълүмат тематик сәхифәләр тәртибендә тупланган. Биредә сугыш вакытында әсир төшкән алман, япон сугышчыларына багышланган мәгълүматлар да шактый. Олай гына да түгел. Алабуга музей тыюлыгы әлеге әсирләр җирләнгән каберлекләрне үз карамагына алган. Яшь буынга патриотик тәрбия бирүдә музейларны җанлы тарих дип йөртәләр. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 70 еллыгына багышланган әлеге музейда чын мәгънәсендә җанлы тарих, хәтер хәзинәсе. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Инде мин ничәнче
мәртәбә ғасырлар китабын ақтардым өтмей яу соғышлар арқылы сен жеңіп шыққансың отаным булганга мин җиргә нык басып атладым кешене күтәрде ватаным кешене күтәрде ватаным